Әни, нинди бөек исем. Баласы дөньяга аваз салгач, ана йөрәгенә кысып барлык гомере буена аның җирдәге фәрештәсе була. Иртән йокыдан уянгач, уйнап урамнан килеп кергәч, никтер иң беренчедән әни кайдасың дип сорый бала. Анасыз йортта ятим йорт. Күп авырлык кичереп, төннәрен йокламыйча, күкрәк сөтен имезеп, яшәр өчен дөньяда барлык кирәк затка баланы ана өйрәтә. Минем әнием дә минем фәрештәм. Чөнки мин бик нык җиргә басып йөрим. Әнием бар. Ул мине саклый, яклый, туры юлга бастыра дип уйлыйм. Минем әнием Расимә Хусаиновна Ахмерова. Аны белмәгән кеше юктыр сыман. Ул сабыр, акыллы, көләч йөзле, киң күңелле кеше. Әнием Иске Кулатканың зур Ирәш урамында яшәүче гади крестьян гаиләсендә моннан 65 ел элек дөньяга аваз салган. Әбием Хатимә белән бабам Хөсәен Сөләймановларның күп балалы гаиләсендә 5нче бала булган. Әнием бик чибәр, сөйкемле, тыңлаучан булып үсә. 5 ир бала арасында 3 кыз булганга, аларга бала чактан ук эшкә бөгелергә, һәр нәрсәне өйрәнергә туры килә. Чөнки ул вакытта ана кеше озын-озак бала карап өйдә утыра алмый. Хәлләнгәч үк эшкә чыгып китәргә тиеш булган. Әбием дә кызларына кечерәк балаларын ышанып, өй-йорт эшләрен аларга калдырып китә булган. Әнием Расимә Хөсәеновна бала чактан ук уңган, әти-әнисенең кул арасына кереп беренче ярдәмчеләре булып үсә. Урта мәктәпне уңышлы тәмамлагач, сатучылар һөнәр мәктәбен тәмамлый һәм Иске Кулатка райпосына эшкә урнаша. Равилә апасы эшләп торган кибеттә үзенең хезмәт юлын башлап җибәрә. Ләкин бу һөнәр аның күңеленә тулып бетми. Шуннан ул Иске Кулатка совхозы ашханәсенә эшкә күчә. Хуҗалыкта автомашина йөртүче булып хезмәт итүче Иске Кулатка егете әтием Хәмзә Хөсәенович Ахмеров белән танышып, гомергә бергә булырга дип, бер-берсенә вәгъдәләр биреп, гаилә корып җибәрәләр. 2 бала тудырып тәрбияләп үстерәләр. Әнием Иске Кулатка совхозының Кояшчык балалар бакчасына эшкә күчеп, анда 35 ел тәрбияче ярдәмчесе булып хезмәт итә. Балаларга ягымлы, йомшак булганга күрә аның ихтирамы арта бара. Һәр башлаган эшен җиренә җиткереп башкаручы, карусыз хезмәт иясе 40 елга якын стаж туплый. Ул хезмәт ветераны исемен горур йөртә. Әнием хезмәт иткән балалар бакчасында тәрбияләнгән балалар, аларның әти-әниләре ерактан уктанып, "Ничек хәлең, Расимә апа?" дип кычкырып эндәшәләр. Ул да барлык баланы таный, хәлләрен белешеп тора. Әниемнең тормыш юлы сикәлтәле булып чыга. Аңа югалтулар да кичерергә туры килә. Әле яңа 33 яшен генә тутырганда 2 баласын кочып тол кала. Сөйгән яры әтием көтмәгәндә 38 яшендә якты дөнья белән хушлашты. Бу ачы кайгы әниемнең кара чәчләрен шаулатып картайтып җибәрде. Ләкин ул 2 баланы аякка бастырырга кирәк дип ихтыярын ныгытты. Калган кеше яшәргә тиеш бит, язмышларың шулай булгач. Әтиемнең бер туган энесе Рәхимҗан абыем. Абыемның балаларын аяк бастырырга ярдәм итәрмен, сиңа таяныч булырмын дип әниемнең кулын сорый. Озак уйлагач, безнең белән уртаклашкач, әнием аңа ризалыгын бирә. Шулай алар әкрен генә гомер юлыннан бергәләшеп атлап китәләр. Икесе арасында уллары, энем Рафаэль да туды. Ләкин сынаулар бетмәгән икән әле әниемнең тормыш юлында. Берәм-берәм бер туганнарын җирлей башлады. Үзенең ягыннан да, әтием ягыннан да. Инде иң ачы югалту, 25 ел бер авызда, бер сөюдә яшәгән, бер-беренең иң кирәк чагында Рәхимҗан абыемның көтмәгәндә йөрәге туктап якты дөнья белән хушлашуы. Бу хәбәр барыбызга да ахыр заман килеш дөньябызны шилпәрәмәт итеп бәрде. Чын, авыр. Икенче мәртәбә тормыш иптәшен җирләү, әтием үлгәндә мин бары 13 яшьлек бала идем. Әле бит инде 40 яшендәге гомер кичереп баручы хатын, бик аңлыйм әниемне. Ләкин мин әниемә сокланам. Ул сынмады, сыгылмады. Бәлки инде безгә күрсәтмәде сыкраганын, бәлки инде мин янында яшәгәнгә әнием чыдады. Бүген инде әнием Худайга шөкер исән сау, матур итеп җыештырылган өендә сабыр гына яшәп килә. Өстәге тулы ризык, бакчасы тулы яшелчә, йорты тулы кош-корт. Мин инде 2 энемнән иң бәхетлеләре дип үземне хис итәм. Чөнки мин әнием белән йорт аша яшим. Мин эштән кайтып керәм кайнар чәйгә, пешкән ризыкка. Инде энеләрем Рамил белән Рафаэль чит шәһәрләрдә үз гаиләләре белән гомер кичерәләр һәм бик еш кына туган нигезебезгә, әниебез янына кунакка килеп китәләр. Әлеге заманда иң зур бәхет саулык диләр. Дөрес бит ул. Нишләп була инде язмышың шундый булгач? 2 тормыш иптәше, бер карында яткан 5 туган, каниш ягыннан 5 туган җирләргә яшәргә бит. Әнием дә арвахларга дуга кылып, ясиннар укып, җомгалар каршылый. 3 баласы, 5 оныгы, 1 оныкчасы өчен Худайга дуга кылып яхшылыклар сорый.
Дөньяда әниемнең 2 туганы яшәп калды. Сеңлесе Рәхилә белән энесе Рамай. Ул аларга әниләре урынына гел хәлләрен белеп тора. Авырсынмы, шавып җитә, ни дә булса кирәгеп куйса аларга. Әтием ягыннан 6 бала арасыннан бер сеңелләре калды. Апам Зәкия белән дә әнием бик нык элемтәдә. Үзенең бер туганы кебек аралашып яши. Бүген минем әниемә 65 яшь тула. Әнием, мин сиңа күп рәхмәтләр әйтер идем. Беренчедән миңа гомер бүләк иткәнең өчен. Безне 3 балаңны үстереп олы тормыш юлына бастырганың өчен. Кирәкле киңәшләрең өчен. Миңа һәр чак ярдәм кулы сузганың өчен. Әнием, сиңа телим мин Кырыштайның сәламәтлек, озын саулыклы гомер кичерергә. Кул аякларың сызламасын, үзеңнең теләгән ниятләрең тормышка ашсын. Ак яулыкта күңелең чисталыгы, гомерең узган хезмәт кырында. Сабырлыгың белән юк иткәнсең киртәләрне тормыш юлында. Әлегәчә ару белмәс үзең, куандыра татлы ризыгың. Кышын һәрберебез аягында була синең мамы кыегың. Өй түреңне бизи һәр чак гөлләр, алар сине күреп сөенә. Шул чәчәкләр кебек безне дә син куандырып яшә гомергә. Рәхмәт әни, әби, сине күрү шатлык, бер кайчан да авыру белмәсин. Саф күңел ул картаюны тоймый, йөзләреңне кояш бизәсен. Иң изге теләкләр белән кызың Әлфия Едиханова. Минем теләкләремә шулай ук бик теләп, Самарда яшәүче улың Рамил гаиләсе белән, Ульяновск шәһәрендә яшәүче улың Рафаэль гаиләсе белән, киявең Наил Әнвәрович, оныгың Ләйсән, тормыш иптәше Эмиль, оныкчаң Руслан Курмаевлар, оныкларың Илнар белән Зарина да кушылалар. Хөрмәтле Расима Хусәйновна, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Çeşkeylerin ciller taratan Enlendi enkey bu mizgilini barısından da nığıraq yaratan Nige güne üzün dilegenşe yazıp bulmayken Balday tatlılarını yazar idim Olmaz idim erini yolgışını Güyenkey telgeşlerini tügül Yolgışlarını jüya Telgeşini üzgen sayın anım yüreğe buya üzülür Nige güne üzün dilegenşe yazıp bulamayken yazmışını Balday tatlı yazar idim Olmaz idim erini yolgışını Uçlarında küpneşi balam Yazmışların kübü